الله أكبر الله أكبر الله أكبر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد الله تعالى قد أفلح المؤمنون درسلكте шексіз müminler оңышқа ирештілер. Олар оңышқа ирештілер дүнияда, барзақ тұрмышында, ахиретте, һәм бу шексіз. Ләкин ол müminнәрнең сыйфатлары бар. Ол müminнәрнең сыйфатлары бар. Әлләзина хум фи салатихим хашиун. Олар намазларын хушу хәлендә Аллаһ Тәгаләгә бирелеп, аны биекләп укыйлар. Һәм Аллаһ Тәгалә калган сыйфатларны әйтте, һәм аларның сыйфатларын шулай ук намаз белән тәмамлады. Ягъни Аллаһ Тәгалә müminнәр уңышка иреште дигәч тә, иң беренче сыйфат ул намаз булды. Намаз хакында, намазның ишке халаты турында. Ягъни нинди халат белән mümin намазны укырга тиеш, үтәргә тиеш. Хушу Аллаһ Тәгаләне биекләп, Аллаһ Тәгаләне улылап, ихласлы булып, бөтен фикерләр намаз турында гына булырга тиеш. Һәм сыйфатларын шулай ук намаз белән тәмамлады һәм әйтте: "Валлазина хум аля салаватихим юхафизун." Алар үз намазларын саклыйлар, югалтмыйлар. Ягъни бер әҗрен дә югалтмыйлар, бер фарзын да югалтмыйлар, бер сөннәтен дә югалтмыйлар. Шартларын үтиләр. Тышкы рәвеше турында Аллаһ Тәгалә хәбәр итте. Аллаһ Тәгалә müminнәрне билгеләде, büyüкләде, мактады һәм әйтте: "Mümin ул намазны эштән дә, тыштан да саклый." Хафизу аля-салавати ва салатил-вуста. Намазларыгызны саклагыз, әһәмият бирегез, гафил булмагыз, диде. Ва куму лиллаһи қанитин. Аллаһ Тәгалә каршында бассагыз, дуа кылыгыз, заг итеп торыгыз, басып торыгыз. Аллаһ Тәгалә каршында булганыгызны аңлагыз, диде. Улайка хумул варисун аллазина ярисуна аль-фирдауса. Менә шундый кешеләр. Алар Фирдаусны, Фирдаус җәннәтен мирас итеп алачаклар. Анда кирип, алар мәңге булачаклар. Абу Дауд җыентыгында
Убада ибн Самиттан тапшырыла. Ул әйтте: "Ишеттем, Аллаһның илчесе саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Хамсу салаватин катабахунна Аллаху алал ибад." Бар 5 вакыт намаз диде. Һәм Аллаһ Тәгалә аларны үтәргә кушты үз кылларына, фарыз кылды, язып куйды, билгеләде. فمن جاء بهن لم يضيع منهن شيئا استخفافا بحقهن كان له عند الله عهد أن يدخله الجنة. Әгәр дә берәр кеше шул 5 вакыт намазны югалтмыйча, бер өлешен дә югалтмыйча үтәсә, Аллаһ Тәгалә аңа вәгъдә бирә җәннәткә кертәм дип. Вәгъдә бирә, газапламыйча җәннәткә кертәм дип. وَمَنْ لَمْ يَأْتِ بِهِنَّ أَكِمْ аларны үтәмәсә, فَلَيْسَ لَهُ عِنْدَ اللَّهِ عَهْدٌ. Аллаһ Тәгалә андый кешегә вәгъдә бирми. إِنْ شَاءَ عَذَّبَهُ теләсә газаплый гынахы өчен, гынахы сәбәпле. وَإِنْ شَاءَ أَدْخَلَهُ الْجَنَّةَ. Ләкин әгәр дә теләсә җәннәткә дә кертәчәк диде. Ягъни бу намазның дәрәҗәсе Аллаһ каршында бик зур. Хәтта ул җәннәткә керүнең төп сәбәпләреннән булып тора. Хәтта Аллаһ Тәгалә вәгъдә бирә, әгәр дә бер өлешен дә югалтмасагыз, җиңел итеп карап, җиңел карамасагыз, мин сезгә вәгъдә бирәм, сезне газапламаячакмын һәм җәннәткә кертәчәкмен дип. Бүтән риваятта килә: "Хамсу салаватин ифтарадахунна Аллаһу Тәгалә." Аллаһ Тәгалә 5 вакыт намазны фарыз кылды. "Ман ахсана вуду'ахунна ва саллахунна ливақтихинна." Әгәр дә берәр кеше намазга басыр алдыннан тәһарәтен тиешенчә сөннәтләре белән үтәсә, аннары соң намазын вакытында укыса, казага калдырмыйча, ва атамма руку'ахунна ва хушу'ахунна, һәм намазның тышкы кыяфәтен һәм ичке халатын тиешенчә эшләсә, булдырса, руку' тиешенчә, сәҗдә тиешенчә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям өйрәтеп, галимнәребез аңлатканча булса, кана лаху алаллахи ахдун. Аллаһ үз өстенә вәгъдә ала, үз өстенә бурыч ала. Ан ягфира лаху, булган гынахларын гафу итәргә. Ва ман лам яфал фалейса лаху алаллахи ахдун. Кем эшләмәсә, Аллаһ Тәгалә андый кешегә вәгъдә бирми. Кад афлахал муъминун диде, уңышка ирешәчәк диде. Дөньяда, барзак тормышында, ахирәттә, ягъни менә бу вәгъдәгә килеп бетә, вәгъдәнең алмаячаклар. Тулысынча уңышка тиешенчә җитмәячәк муъмин кеше. Инша'a гафара лаху ва инша'a аззабаху. Теләсә гафу итәр, теләсә газаплаячак диде Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям. Намаз ул башлана Аллаһ Тәгаләне бийекләүдән, Аллаһу акбар дип. Шуңар без Аллаһ Тәгаләне намазга керер алдыннан тиешенчә олыларга теләсәк, Аллаһ Тәгаләнең кем икәнен яхшы белергә тиешбез. Аның бийеклеген, аның кудрәтен, аның гыйлемен. Ләкин без дөнья эшләре белән шөгыльләнеп, моның турында оныта барабыз. Нинди генә кеше галим булмасын, нинди генә дәрәҗәләргә ирешмәсен, әгәр дә кеше гыйлем алуны туктата икән, ул бер урында калмаячак. Ул артка чигенә башлаячак. Гыйлем алып кына алга барып була. Гыйлем алмыйча кеше артка гына чигенә.
bir урында басып тормый. Кеше онытушан оныта ул Аллаһ Тәгаләнең бөеклеген, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның васыятларын, әйе, ул белә, ятлаган, ләкин онытыла ул. Шуңар намазыбызны тиешенчә үтәргә теләсәк, безгә Аллаһ хакында һәм аның дине турында гыйлем алырга кирәк. أقول قول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله